Март айы юбилейларга бай ай. Шундыйларның берсе Татарстанның халык артисты Илфат Камалиевның 50 яшьлек юбилее. Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрында артистның юбилее уңаеннан яңа премьера «Җырлап яшик» комедиясы тәкъдим ителде. Быел Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачылар театрында яз бәйрәмен кызлар гына түгел, егетләр дә бәйрәм итте, чөнки сәбәпләре җитди иде. Беренчедән, күп еллар театрда уйнаучы актер Татарстанның халык артисты Илфат Камалиевның 50 яшьлек юбилее булса, икенчедән, аның катнашында өр-яңа премьера тәкъдим ителде. Театрда яшь драматурглар, композиторлар, балетмейстерлар үзләренең урыннарын таба башлады. Күптән түгел театрга телгә бай, тәҗрибәле, кызыклы материал туплый белә торган яңа автор Рамис Латыпов килгән. Шуның өстенә Татарстанның халык артисты Илфат Камалиевның юбилее. Илфат ул шундый кеше, аның янына магнит кебек сәләтле кешеләр тартылып тора ди театрның баш режиссеры Ринат Әюпов. Аның янына магнит кебек төрле сәләтле кешеләр, сәләтле шәхесләр җыела. Әйткәнемчә, яңа автор Рамис Латыпов, композитор Камил Куттусов безнең театр өчен көтелмәгән. Һәр режиссерның үзенең универсаль артистын эзли. Менә мин бу кешене таптым. Бу Илфат Камалиев. Ул универсаль артист, сәхнә өчен, театр өчен бик мәгънәле кеше. Төрле жанрларга, төрле стильләрдә ирекле яши ала. Спектакль буларак әсәрем беренче тапкыр сәхнәгә чыга. Әлбәттә, бу зур сынау, өстәвенә зур җаваплылык ди пьеса авторы. Теге үзем елмаям, үзем көләм дигән шикелле инде мин карап утырганда шулай әллә торып чыгып китим микән дип уйладым. Инде тамашачылар бер заманда торып, кайда моның авторы дип әйтеп, теге ботинкаларын ыргыта башламасалар ярый инде дип уйлап торам инде. Кул чаба башладылар, көлә башладылар. Митем барыбер өмет бар икән әле дип ниндидер эшкә бераз гына булса да җылы керде. Менә җырлы, музыкалы комедия күрәсе килгән иде. Шундый бурыч куелды да, минем үземнән дә күрәсе килгән иде. Шуңа күрә миңа бу тәкъдим булгач, мин бик теләп ризалаштым. Мондый кызу көнне юбилярның үзен тоту җиңел түгел. Бәйрәм көнне дә ул хезмәттә. Шуңа күрә барлык тамашачы да аны сәхнәдән күзәтте. Бик тә шундай сыгылмалы, пластичный дип әйтергә кирәк. Ул шул хәтлек матур бии, аның биюенә күз иярми, тамашачылар бик инде сокланалар, бик яраталар. Ул гитараларда уйнап җырларга ярата. Әгәр дә инде барабаннар анда ниндидер инструментлар теге арасына утыртсаң, һәрберсен алып уйнарга тырыша ул алар белән. Аның белән шундый матур бер теге әйбәт кенә инструменталь ансамбльдә оештырып булыр иде хәтта. Өйдә нәрсәдер кырыкмаса 40 якка кырылып ятырга мөмкин, әмма сәнгать дигәндә, театр дигәндә, иҗат дигәндә бөтен дөньясын онытып, менә башы аягы белән шунда чумып, ихлас шуңа тугры булып иҗат итә торган кеше. Миңа калса менә теге табигый органика гына түгел, аның менә бөтен бөҗәнәкләре, бөтен аның чәчләре менә яши уни кебек менә миңа калса. Ул шундый үзенчәлекле менә шәхес безнең. Менә бүген дә махсус бит инде аның юбилеена җырлап яшик дигән әсәр иҗат ителде Рамис Латыпов тарафыннан. Әлбәттә, бу Рамис әфәнденең безнең театрда беренче спектакле. Шуңа булуга карамастан, ул бик үзенчәлекле, шул вакытта һәр кешегә дә кагылышлы проблема күтәрелгән монда, һәм монда актерларның уены шулай үзенә җәлеп итә. Үзенә күрә ул күңелле дә, музыка ягыннан да, иҗат төркеме дә бик уңышлы сайланган дип уйлыйм. Тамашачы спектакльне да төп рольне башкарган юбилярны да бик яратып кабул итте. Башкача мөмкин дә түгел. Артист кеше генә үз туган көнендә башкаларга шундый бүләк ясый аладыр. Алия Галиуллина, Ире Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.